Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Караңгы мәлләнчик. Иншалла, Аллаһның ярдәме белән берничә хадис укып китәрбез сезнең белән. Әйдәгез, карыйк. Аббас радиаллаһу анһу сөйли, бер вакыт Җибрил алейһиссалам Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам янына килгән иде дип әйтә. Җибрил алейһиссалам нәрсә өчен килә иде? Ни сәбәпле? Ни өчен Җибрил алейһиссалам пәйгамбәребезгә алейһиссалам килә иде? Вәхи китерә иде һәм өйрәтә иде нәрсәгәдер, шулай бит? Ниндидер гыйбад ничек итеп гыйбадәт кылырга, мәсәлән, нинди гамәлләрне ничек итеп эшләргә, тәртибен бөтенесен дә күрсәтә иде, шулай бит? Һәм дә килә иде тагын нәрсә өчен? Пәйгамбәребез алейһиссалату аңа нәрсә Коръән укый иде тулысынча, Коръән чыга иде. Коръәнне ике тапкыр хәтем итә иде диелә Рамазан аенда. Шулай бит? Шуңа күрә Рамазан аенда так, болай мин җәмәгать инде, ну Тавыш менә, тавыш, сөйләшәләр. Рамазан аенда ике тапкыр Җибрил алейһиссәлам килеп, Пәйгамбәребез алейһиссәлам янына нәрсә? Коръәнне хәтем иттерә иде. Шулай бит, Пәйгамбәребез алейһиссәлам аңа Коръәнне укый иде, тикшерә иде. Шуңа күрә дә безнең э, гадәтебез нинди? Рамазан аенда ким дигәндә ничә тапкыр Коръәнне хәтем итү? Ике тапкыр. Юк, сез нитмәгез, монда безнең акустика шундый гына. Менә хатын-кызларга бик яхшы ишетелә. Ә безнең бу залда менә шулай ниттер менә. Инде күпме көйләп карадылар, килеп чыкмады әллә нәрсә яхшы нәрсә. Һәм дәвам итәбез. Шул вакытта Җибрил алейһиссәлам пәйгамбәребез алейһиссәлам янында булган вакытта кинәт кенә күкләрдән тавыш ишетелде һәм ул башын өскә күтәрде һәм әйтте: Бүген, диде, күкләрнең бер капкасы ачылды, капкалары ачылды. Һәм бу капкалар, ди, моңарчы беркайчан да ачылмаган иде. Гел ябып торган. Гел ябык торган капкалар нәрсә эшләде ди? Ачылды. Ни сәбәпле микән? Һәм шул капкадан чыкты бер фәрештә, инде бер фәрештә, һәм ул фәрештә дә моңарчы беркайчан да аннан чыкмаган, төшмәгән булган, шулай бит? Һәм ул фәрештә сәлам әйтте һәм әйтте, Мин ди, ягъни син шундый хәбәр ишет, диде, бел, диде шундый хәбәрне. Ул хәбәр, диде, ике нур турында. Менә шушы ике нур сиңа кадәр беркемгә дә бирелмәгән иде, дип әйтә. Беренчесе ул да Фатиха сүрәсе, бер нур. Икенчесе Әл-Бакара сүрәсенең ахыры, дип әйтте. Икенче нур, диде. Соңгы ничә аяты? Ике аяты. Аманар Расулю, әйе, беләсез бит. Һәм ул фәрештә ахырдан да әйтте, кайсысын укысагыз да, ди, сез шуны алачаксыз, нәрсә сораганыгызны алачаксыз, дип әйтә. Ягъни бу аятлар, бу сүрәләр, алар нәрсә? Мөбарәк сүрәләр, шулай бит? Мөбарәк Аллаһны мактау сүрәләре санала. Һәм аның өчен кешеләр, ди, аны укыган кешеләр нәрсә әҗерен Аллаһтан алачаклар, дип әйтә. Һәм әгәр дә кеше аннан соң дога кылып та сораса, ә алар шушы Фатиха сүрәсе дә дога, шулаймы? Һәм Бакара сурасының соңгы ике аяте дә алар да дога, шулай бит? Дога, бик көчле догалар, җәмәгать. Шуңа күрә инде Фатиха сүрәсен иншалла бөтенегез дә беләдер. Ә Аманар Расулуны шулай ук кемдә кем белми икән, белергә тырышыгыз, яме? Өйрәнергә тырышыгыз. Бакара сүрәсенең соңгы ике аяте ул ничәнче 49 мы бит була ул. Коръәндә 49 бит. Ялгышмасам? А? Юк, юк, юк. Бакара сүрәсенең соңгы ике аяте Аманар Расул. Әмәнәр Расулю. Әйе. Шуңа күрә сез беләсезме, нинди масштаб? Шулай менә бу хәбәр килде. Күкләрдә Пәйгамбәребез алейһиссалам вакытында капка ачылды. Ул капка бер кайчан да менә бу дөнья теге ул яра бу вакыт инде монда гына бар, әйме? Ул бу дөньяда вакыт бар, ә тегендә бит анда вакыт юк. Ул капкаларны, ягъни ул капканы Аллаһ Раббыбыз бар итте, билгеле бер мизгелдә дип әйтик. Һәм ул пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламның вакытында гына ачылды. Һәм аннан фәрештә чыкты, беркайчан да алдан чыкмаган. Һәм шушы хәбәрне безгә ирештерде. Ул без генә аны ишетәбез, теге укыйбыз, теге «Э, чыкты, ачылды, ачылды, чыкты, чыкты, теге ниндидер гади эш кебек кенә. Ә юк. Аны Аллаһ Субхана ва Тәгалә ачты безнең өчен, шулай бит? Шуңа күрә дә без һәр моны беләбез һәм дә үзебезнең тәҗрибәдә куллана алабыз. Ягъни Фатиха сүрәсен укып, Әмәнәр Расулен укып, аннан соң дога кылсак, шулай бит? Хм? Ә Аллаһ Раббыбыз доганы, догаларны кабул итүче. Һәр нәрсәне бит без дөрес эшләргә тиеш, шулай бит? Дөрес. Тәртибе буенча. Менә безгә бер тәртип шул. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тәгалә ул тәртипне безнең өчен бар итте. Безгә яхшылык теләп, үзенең рәхмәте белән, шулай бит? Шуңа күрә без бу нигъмәтләрне бу аларга тиешле, иншалла, бу нурларны нәрсә үзебездә сакларга тиешле. Нугман бин Бәшир радияллаһу анһума сөйли, Пәйгамбәребез галәйһиссалату вәссәлам бер вакыт әйтте, диде, Бу күкләрне һәм җирләрне бар итер алдыннан Аллаһ сүбхәнәһү вә тәгалә китапны бар итте, язды, диде. Аны бар итер алдыннан 2000 ел алдан, диде. Шулай бит? Нинди китап турында сүз бара? Кайда бөтен нәрсә язылган? Шулай бит? Нинди китап? Ләүхул Мәхфуз. Әйе. Һәм аннан диде ике аят иңдерде. Иңдерде ул ике аят та Бакара сүрәсенең соңгы ике аяты. Соңгы ике аяты шул ук нәрсә? Аманар расулу. Һәм шайтан дип әйтә, пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, шулай бит, иң яхшы, иң күркәм кеше, иң дөресен генә сөйләүче кеше әйтә, шайтан ди, ул йортка килмәс ди. Кайда? Шул йортка килмәс шайтан, кайда өч төн буена Әмәнәр Расулыны хуҗалары укысалар дип әйтә. Ул йортка кем килмәс? Шайтан килмәс. Шуңа күрә дә даим рәвештә үзебезгә менә шушы тәҗрибәне, практиканы алсак, әйбәт. Әмәнәр Расулны уку тәҗрибәсен алсак, үтәсәк, кем өч көн аны укый, ким дигәндә, әйбәт, ул йортка мәлгун килмәс. Әүзүбилләһ. Ә безнең кешеләр Әмәнәр Расулины ятларга авыр бит инде. Авырсыналар кешеләр. Авырсыналар, ничек итеп җиңелрәк юл белән юлны табалар, эзлиләр. Кибеткә баралар да Аятел Көрси сатып алалар да, әйбит. Һәм нишлиләр? Элеп куялар да бетте. Инде укымасаң да була. Әле аны килеп, монда, бабай, миңа менә бу әйбергә укып бир әле. Менә бу әйберне өшкереп бир әле, дип, бер нәрсә алып киләләр менә шулай ди. Бу инде кайдан алына менә бу әйберләр? Христианлыктан, шулай бит? Чөнки анда христианнарда шундый әйбер бар, әгәр дә белмәсәгез. Освещать итү, әйе, менә иконалар, рәсемнәр күп бит инде анда. Алар чиксез анда күп. Һәрбер кешегә махсус кемдер анда белгеч сайлап бирә махсус бер икона. Кемгәдер Матрона, кемгәдер анда фәлән изге кешене, махсус аның өчен. Һәрберсе нәрсәдәндер саклый, имеш. Аңлыйсыз, әй бит? Берсе анда менә бу нәрсәгә охшаган теге мәҗүсилек тә шулай бит инде анда менә мәсәлән, мәсәлән, теге викинглар заманын алсагыз, анда аларның Һәрбер сугыш илаһысы булган, анда җир илаһысы булган, нәгузубиллаһ, анда шуның кебек инде. Шуңа күрә менә шушыны алып баралар да, шушы иконаны әйбәтләп, әйбәтләп, әйбәтләп күп тапкыр чукындыралар һәм аны өйгә алып кайталар да, ул нишли? Имеш, саклый. Әйе. Һәм бер, бер нәрсә дә теге эшлә, эшләмәсәң дә була теге. Менә шунда иркен йөрсәң дә була. Бу да бер нәрсәгә эшләргә эшләргә кирәк түгел. Күрәсезме, ничек кеше алдана. Алдана. Әй, кызганыч ки, ул бездә менә мөселманнарда да ул бар. Ул исламда андый әйбер юк. Шулай бит? Исламда ничек кенә бар? Ни өчен бу әйберләрне без сезнең белән үтәбез? Исламда бар үзең эш итү, менә уку үзең. Авыр булса да, сиңа 60, 70, 80, 90 яшь булса да, аны ятлау, шулаймы? Ятлау һәм дә даим рәвештә аны уку, белү, Аллаһ ризалыгы өчен, менә үзең. Теге нәрсәнедер анда укыдым да, шуның белән дә бетте китте түгел. Юк. Шуңа күрә кемдер сезне освещать итү түгел, ә кеше үз-үзен нәрсә эшләргә тиеш? Освещать итү ничек була ул безнеңчә? Нурландырырга тиеш, шулай бит? Менә өегездә намаз укыйсызмы? Коръән укыйсызмы? Сез өегезне нурландырасыз. Нур, нур иңә. Аллаһ, э, Аллаһның илчесе алейһиссәлам әйтә бит, Аллаһның махсус фәрештәләре бар. Махсус бар ителгән. Ни өчен? Алар менә карыйлар күкләрдән җир йөзенә, күрәләр дигән нур килә. Аллаһтан сорыйлар, я Рабби, нинди нур килә бу? Безгә кызык, нинди нур килә аннан? Аллаһ субхана ва тәгалә нәрсә? Әйтә, анда ди мине зикер итәләр. Һәм ул фәрештәләр дип әйтә сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам, бер шушы җиргә иңәләр, төшәләр, я? Һәм бер-берсе өстенә басып, нәрсә күкләргә кадәр менә шундый нәрсә бер нур баганасы була дип әйтә. Теге менә бездә барыбер дә мөселманнарда, әлхәмдүлилләһ, өйләребез чиста, шулай бит? Юк, юк, юкта инде укырга тырышабыз. Укырга тырышабыз инде. Бөтенләй укый белмәгәннәр, намаз укымаганнар елына бер тапкыр булса да нәрсә уздыралар? Аш. Әйбәтме бу? Ә? Әйбәттер инде, ничек? Әйбәт бит инде. Елына бер тапкыр булса да, менә шундый бер гадәт бар. Булсын, кирәк ул. Елына бер тапкыр булса да, менә чын мәгънәдә, әйтик инде, алар ниндидер гамәл кылалар, сәбәп кылалар теге. Без бит мөселманнар гамәл кылырга тиешле, шулай бит, Аллаһка күрсәтергә тиешле, яратам дип. Әйткәнемчә, алдан яратырга була шыпырт кына, эчтән генә, шулаймы? Ә яратырга була яратканыңны дәлилләп. Шуңа күрә бу да яхшы. Иншалла, киләчәктә аннан да күбрәк ниндидер зур адымнар, мөһимрәк адымнар эшләрләр, иншалла, шулай бит? Шуңа күрә дә ансы да җәмәгать яхшы. Әгәр дә без, мәсәлән, теге, ничек дип әйтергә, менә Аллаһ белән теге намаз укымаган кешеләр, әйе, шулай ашлар аша инде Коръән ишетәләр, шулай бит? Ниндидер вәгазь ишетәләр. Ә мәсәлән, кемнәр инде намазга баса, ул вакытта андый практика югала, шулай бит? Менә кемнәр намаз укый, мәсәлән, яшьләрдән, мин сезне әйтмим, сез барыбер дә мәҗлесләр үткәрергә тырышасыздыр, туганнарны җыеп ни дип, әйме? Ә менә яшьләр, яшьләрдә андый гамәлләр юк, әйе. Яшьләрдә күп нәрсәләр юк. Мәсәлән, яшьләр безнең киләләр, мәсәлән, бөтенесе турында әйтмим, әмма шактый гына яшьләр килә, мәчеткә йөри башлагачтын, әгәр дә элек җаһилият вакытында намаз укымаган вакытта алар килеп мәчеткә садака бирсәләр, бер ун сум булса да ыргытсалар, әйме? Намазга басканнан соң, Ул мәчет аларга тиеш, бирергә тиеш кебек була, шундый бер хис барлыкка килә. Ул алай дөрес түгел бит. Нигә мин теге, нигә су түләүле дип, нигә миннән тәһарәт алган өчен акча аласыз дип, әле нитәләр, нәрсә? Ачуланышалар, шулай бит? Шундый кызык, кызык мәсьәлә бар. Һәм яшьләрдә андый, әйткәнемчә, елга бер тапкыр андый мәҗлесләр үткәрү юк. Чөнки кирәкми, шулай бит? Юк, ул кирәк. Нәрсә өчен кирәк? Ул мәҗлесләрдә кемнәр килә? Тегендәй мондый кешеләр түгел, ә туганнарны җыю кирәк, җәмәгать. Иң мөһиме анда бит Аллаһны зикер итү беренчедән, икенчедән туганнарны җыю. Махсус менә туганнарны җыегыз. Ярар, сез, сезнең өегез нурланып торадыр, сезнең нурыгыз анда җәннәттә күренәдер, әй бит өегезнең. Әмма ләкин менә э, туганнарны бер җыеп, алар белән матур гына гәпләшеп утыру, о, бәлки шул сәбәпле дә сез иншалла җәннәткә керерсез. Аллаһка ул гамәлегез ошарга мөмкин. Бик ошарга мөмкин, шулаймы? Ул безнең өчен кечкенә генә гамәл, юк кына гамәл. Шулай нәрсә инде туганнарны җыйнау? Әмма Аллаһ өчен нәрсә ул булырга мөмкин, зур бер э, нәрсә. Аллаһ яраткан бер гамәл булырга мөмкин. Чөнки ул Аллаһ. Ул нәрсәнедер ярата, нәрсәнедер кайбер гамәлләрне бездән кабул итә, кайберләрен кабул итми. Хәтта ул гамәлләр нәрсә булса да, гыйбадәт гамәлләре булса да. Ул Аллаһ. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам нәрсә ди? Ничек итеп сез нинди итеп сез Аллаһны беләсез, Аллаһ шундый дип әйтә. Ягъни, әгәр дә сез беләсез икән Аллаһның гөнаһларын кичерүче итеп, Аллаһ Аллаһ шундый. Ягъни Аллаһ сезнең гөнаһларыгызны иншалла кичерер, шулай бит? Әмма шуның белән генә имин булып йөреп булмый. Тырышырга кирәк нәрсә эшләргә? Аның өчен гамәл кылырга. Нәрсә эшләргә? Тәүбә кылырга, әйе, истигъфарлар күбрәк әйтергә, шулай бит? Башка хәдистә килә, Абу Мас'уд әл-Ансари, Аллаһ аннан разый булсын, сөйли, Расулуллаһ алейһиссалату вәссәлам бер вакыт әйтте, Мән кара'ал аятәйн, кем диде ике аять укый. Кайсы аятлар сүз турында турында бара? Э, Бакара сүрәсенең икенче, э, ягъни соңгы ике аятлары турында бара. Аманар расулю. Шуңа әһәмият итәбез без бүген иншалла. Шулай бит безнең вакытыбыз. Ул вакытта кем аны төнгә укый, Безнең бар шундый гадәт, әйме? Без Коръән укыйбыз да, ягъни баштан тәһарәт алабыз, аннан соң Коръән укыйбыз һәм нәрсә? Ятабыз, шулай бит? Мәсәлән, узган җомгада кайда без әйткән идек. Атна кич нинди сүрәне укырга кирәк дидек? Хәерле булыр, ягъни. Юк. Атна кич. Кәһф сүрәсен хәтерлисезме? Кәһф сүрәсе турында әйткән идек, юкмы? Мәсәлән, пәйгамбәребез алейһиссәлам белә бит аны, безгә тәкъдим иткән. Ә болай мондый көннәрне, мәсәлән, укырга була. Бер риваять буенча шайтан аның турында үзе әйтә, шулай бит? Э, кайсы аятны? Аятул Курси, аятул Курси. Мин ул кешеләргә зыян итә алмыйм, дип әйтә. Килеп зыян итә алмыйм, әгәр дә кеше аны ятыр алдыннан укыса, дип әйтә. Һәм дә башка хәдистә Аллаһның Илчесе алейһиссалату вәссәлам әйтә, кем, диде, Әмәнәр Расулен укыса, Бакара сүрәсенең соңгы ике аятен, ул вакытта ул аңа җитер, дип әйтә, ягъни. Аллаһ аны саклар, иншаллаһ. Ягъни иминлек булыр ул кешегә, аңлыйсыз, әй бит? Ә кеше йоклаган вакытта кешегә күп зыяннар килергә мөмкин, шулай бит? Нинди зыяннар килергә мөмкин? Мәсәлән, кеше уянмаска мөмкин. Мөмкин бит? Чөнки йокы ул кеше үлем диелә. Кеше үлә. Без һәр төнне йоклап киткәчтен без үләбез ягъни. Үлем кебек ул. Безнең җаныбыз ул аның ничек дип әйтим инде, дөрес аңласагыз, җаныбыз чыгып тора тәннән аеры бер хәлдә ул тора менә шулай. Үлеп торган кебек. Әйе, әйе. Ә? Үлеп, үлеп торган кебек. Ул чыга. Менә шул вакытта без рухларны күрәбез, әйме? Шул вакытта без рухларны күрәбез, шул вакытта менә шулай ярым-ярым була бит ул теге ачык төшләр күрәбез дибез бит инде, әйме? Рухлар безнең яныбызга килә, без бит аларны яхшы итеп күрәбез. Була тегендә монда килде китте төшләр. Кайда? А, а, тегендә, монда нәрсәдер йөрисең, чабасың, нитәсең. Ә була менә шундый ачык төсләр. Кайчан җан чыга һәм шул вакытта безнең җан башка җаннарны да күрәмсең күрә. Мин аны болай әйтәм инде теге 100% теге валлаһи дип әйтмим мин аны, әйме? Әмма менә шушы теге ярым-ярым булган вакытта, теге җан шул вакытта без менә башка рухларны күрәбез дә, иншалла. Әмма кай вакытта гына без аларны күрәбез, әгәр дә Аллаһның рөхсәте булса, шулай бит? Аллаһның рөхсәте булса. Ә без ул, мәсәлән, рухларны күрергә телибез икән, аеры Аллаһтан дога кылып та сорый алабыз, шулаймы? Мәсәлән, яки кайвакытта еш кына була, бу дөньяда киткән әрвахыгызны искә алдыгыз, искә алдыгыз гына. Ул әрвахыгызны төнлә күрәсез, иншалла. Ул андый хәлләр булганы бардыр, шулай бит? Кая әле, әтием ничек микән анда, карале, төшемдә күргәнем дә юк, дип, мәсәлән, искә алдыгыз гына, төнлә ул төшкә керә. Ни өчен керә? Чөнки рухлар, пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, рухлар ди сезнең бу дөньяда нәрсә эшләгәнегезне белеп торалар. Ягъни аларга ниндидер мәгълүмат, информация аларга килеп тора ягъни. Шуңа күрә сезнең әти-әниләрегез сезнең нәрсә эшләгәнегезне, нәрсә тегеннән күзәтеп тора. Һәм кайбер гамәлләрегездән алар риза, ә кайбер гамәлләрдән алар риза түгел, шулай бит? Шуңа күрә кайвакытта Аллаһ аларга мөмкинчелек бирсә, алар килеп төштә кирәкне бирәләр, шулай бит теге. Теге бер сөйләгәнем дә бар бит инде, бер кеше сөйләгән, бер егет. Миңа дип, минем бабам үлде дип әйтә. Бабайның чыпыркысы бар иде, ди. 14 теге нәрсә. Машина. Бабамнан миңа васи нәрсә итеп калды, ди, мирас итеп калды да. Ә мин ул машинаны саттым. Миңа кирәк түгел нәрсә, акчасы булыр дип саттым. Хәзер ул төнлә, ди, бабам төшемә керде, дип әйтә. Мине бик нык ачуланды. Нигә саттың аны, дип. Хикмәт нәрсәдә? Бу машинадан, бу четырнадцатыйдан бабайга нәрсә килеп торган, иншалла? Әйе, әҗер савап килә, чөнки аны туганы кулланган, аның белән йөргән, шулай бит, ниндидер яхшылыклар эшләгән. Савап килеп торган. Ә оныгы ул машинаны саткан, бетте, нәрсә? Өзелгән. Шундый нәрсәләр бар, җәмәгать. Ярар, иншалла, бүгенгә тәмамдыр, яме? Озын сүзнең кыскасы, кем әйтмешли, шул бүген нәрсәне без әйттек, мөһим булган ике нур турында, берсе Фатиха сүрәсе, икенчесе Аманар Расулю, Бакара сүрәсенең соңгы ике аяте. Менә Фатиханы, әлхәмдүлилләһ, бөтенегез дә беләдер, Аманар Расулю кемнәрне белми, аны ятларга, белергә тырышыгыз. Ул ничә, бер ярты битлек, ярты бит ул. Ул күп түгел, җәмәгать. Әмма ләкин ул бик мөһим аятьләр. Аларны һәрбер мөселман кешесе белсә хәерле булыр. Яме? Аны төнлә дә укыса, аны укып, аннан соң мөселман кешесе аннан соң дога кылса, Аллаһтан нәрсә нидер сораса, шулай бит, әлбәттә, хәерле булыр, иншаллаһ. Һәм сез Аллаһ Аллаһтан кабул ителгән догалар булыр, иншаллаһ. Амин. Ва ахири дәгъвана вальхамдулиллаһи раббил аламин.